Delil күршеләр. Күрше белән борыннан булмады. Hiç татулык. Көн сайын бер усаллык, көн сайын бер каталык. Мин кибәргә кырысым, ул чыгарып көлтүгә. Мин кыямага карасым, ул таратып бетерә. Быел зар артыма чәчтем кызыл кәбестә. Күрше миндә билгеле, киртә миңа һәр эштә. Минем кызыл кәбестә кыякланган, өлгергәч, быел бәлеш ашыйм диеп, эшкә җылы йөгергән. Күрше бер көн базардан алып кайтты бер кәҗә. Оныта алмыйм буны белән, аны шушкәнгәч. Кагаз юксын, җир йотсын, бу өметсез кәҗәне. Нинди кайда кайнап та җитмәде бит әҗәле. Һәркем килә кунакка мут басып тоякларын. Кыяп, карап бетерде кәбестән куякларын. Бетте акчам, каралды. Хыщара каһәргә охшап калды түтәлләр бомбаланган шәһәргә. Хәзер инде ошудан кәбестәнне ташладым. Һәм күршегә үчедеп, бүре асрый башладым. Кыйссадан кыйсса. Күршем бер көн кәҗәсен сөеп кунак чакырды. Мине түргә утыртты. Ул шундый әйбәт, акыллы. Белмәгәнмен күршемне, ул шундый ипле икән. Бу акчам саклый алмадым, үзем гаепле икән. Күрше сөеп күршесен, дусларса сүз катмаса. Юк ошында бар тупышта бүре сакласа. Юношына шул икән. Тәүбә, тәүбә буштан. Нәгитәм күршемне өлгергәч тә кәбестән.